Сәлем шаян дусларым. Сәфәргә үзебез белән яхшы кәйеф һәм елмаюны юлдаш итеп алабыз да юлга кузгалабыз. Безне бүген Африка кыйтгасы көтә. Җир шарында 6 материк барлыгын сез инде күптәннән беләсез. Африка мәйданы зурлыгы буенча җирдә 2нче материк. Ә беренче урында кайсы материк икәнен хәтерлисезме? Әлбәттә, Евразия. Африка Евразия белән Суэцкий муены аша тоташкан. Кыйтганы 2 океан сулары юа. Биредә дөньяның иң зур чүле Сахара урнашкан. Сахара чүле планетаның иң эссе урыны. Җәй көне чүлдә күләгәдә һава +58 градуска кадәр җылына. Материкның иң биек түбәсе Килиманджаро икәнен мин сезгә әйткән идем инде. Исегезгә төшерәм, аның биеклеге 5895 метр. Африкада зур елгалар да күп. Алар арасында Кагера, Нил, Конго, Замбези. Ә Нил елгасының озынлыгы 6671 километр. Кыйтганың иң зур күле Виктория күле. Ул дөрестән дә бик зур. Аның ярында басып торганда үзеңне диңгез ярында торган кебек хис итәсең. Африка экваторның 2 ягына урнашкан. Шуңа күрә бөтен материкта эссе климат. Экватор буенча дымлы экваториаль урманнар сузылып китә. Бу урманнарда зур маймыллар, гориллалар, шимпанзе һәм башка төр маймыллар яши. Африканың табигаты күп төрле. Экватордан ераклашкан сайын материкның климаты корыллана бара. Урманнар, иксез-чиксез саванналар һәм чүлләр белән алмашына. Тропик далаларда биеклеге 4 метрга кадәр җиткән гигант үләннәр баобаблар үсә. Тропик далаларны саванналар дип атыйлар. Биредә авырлыгы 4-5 тоннага җиткән иң зур коры җир хайваннарын Африка филләрен очратырга мөмкин. Филлер дигәннән бер мәзәк искә төште әле. Сезгә дә сөйлимме? География дәресендә укытучы Африка турында сөйли. Картадан күрсәтеп, анда иң зур филләрнең яшәвен әйтә. Диккать белән тыңлап утырган Вәли картага төртеп күрсәтеп, "Опа, шундый зур фил ничек итеп картаның кечкенә генә өлешенә сыя ул?" дип сорый икән. Ә сез ничек сыйганын беләсезме соң? Масштаб турында сөйләгәнемне хәтерлисезме? Саванналарда филләрдән башка мөгез борын, буйвол, антилопа, зебра, жирафларның урыннан урынга күчеп йөрүче зур көтүләре очрый. Далаларында арыслан, гепард, гиеналар, елгаларында крокодиллар яши. Африкада кошлар да бик күп. Биредә җирдә иң кечкенә кошны нектарницаны һәм планетабызның иң зур кошын Африка тәвә кошын күрергә мөмкин. Ә экватордан тагын да ераккарак китсәк, саванналар оазислы чүлләргә алмашына. Оазис ул дымлы урын, һәм анда үсемлекләр дә үсә. Сез дә эсселәдегезме соң, дуслар? Бигрәк кызу. Әйдәгез, бүгенгә сәяхәтебезне тәмамлыйк. Африка белән танышуыбызны алдагы тапшыруларда дәвам итербез. Белемнең чиге юк диләр бит. Сау булыгыз!